Mi-2 урманга йығылып түшкен қолдықлары оғашлар арасында. 300 кіші 81 техника пилотсыз аппаратлар белән эзлиләр аларны. На территории нашего охотничьего хозяйства это произошло. Бу хәл безнең аучылык җәмгыяте территориясендә килеп чыкты. Министрлыктан безгә ярдәм сорап мөрәҗәгать иттеләр. Бу урыннарны яхшы беләбез бит. Юл күрсәтсәк тә булышырга дип чыктык. Сигнал поступил в 3 часа. Вертолет югалу турында хәбәр сәгать 3-тә килде. Эзли башладык. 7 сәгать узгач та берни тапмадык. Аларны һәлакәттән соң 9 сәгать узгач кына төнге 11-дә табалар. 35 яшьлек пилот Дамир Гафуров вафат. 53 яшьлек пассажир Илья Хромов Ижауның үзәк хастаханәсендә. Состояние на данный момент у него тяжелое. Пациентның хәле авыр, әмма тотрыклы, гомеренә куркыныч янамый. Оча сөяге сынган, шөгән җирләре бар иде, күп түгел. Үз аңында, әмма булган хәлләрне хәтерләми. Тулысынча тернәкләнү өчен ярты еллап вакыт кирәк булачак. Ми-2 вертолеты Казан авиапредприятиесенә карый Ижауда хезмәт күрсәтә, аның белән нефть үткәргечләрне күзәтәләр. Дамир Гафуров анда 2 ел эшләгән. Все очень хорошо отзываются. Прекрасный парень. Яхшы егет иде. Тәҗрибәле пилот. Ул 2000 сәгатьтән артык очыш ясаган кеше. 35 яшьтә генә, ләкин мондый вертолет белән идарә итәр өчен шактый тәҗрибәле белгеч. Бу вакыйгада чыннан да сораулар күп. Пилот урманга йылгып төшкәч коткаручылар белән элемтәгә кергән бит. Якынча кайда булуларын, кат-кат туңуларын әйткән. Тик бу Дамир Гафуровның соңгы сүзләре була, аларны тиз генә таба алмыйлар. 9 часов искать. Шул кадәр озак 9 сәгать буе эзләүләрне аптырыйм. Бу әле минем башыма сыймый. Ничек инде Ижау тирәсендә 60 чакрымда аларны таба алмаганнар. Бик авыр хәл. Гаиләсен калдырмыйбыз, 1 миллион сум күчерәбез. Балаларына ярдәм итәчәкбез. Очкычның һәлакәткә очрау факты буенча Россия тикшерү комитеты җинаять эше ачты. Вертолет белән идарә итүдә куркынычсызлык кагыйдәләрен бозу буенча. Следователи Центрального межрегионального следственного управления на транспорте. Россия тикшерү комитетының үзәк төбәгара транспорт идарәсе тикшерүчеләре вакыйга булган урынны карап чыкты, экспертизалар билгеләнде, шаһитларны сораштыралар, тикшерү оператив төркеме булдырылды. Җинаять эшен тикшерү идарә җитәкчелеге контролендә кала. Барлык тикшерү эшләре тәмамланып, дәлилләр барланганнан соң фаҗиганың сәбәпләре билгеле булачак. Гөлнас Сайфетдинова, Назир Нугманов, Яңа Гасыр каналы.